Дуслар, бүген без сезне татарча витаминлы чәй ясарга өйрәтмәкче булдык әле. Моның өчен безнең әбиләребез бердә аптырап тормаганнар. Бакчаларында нинди җиләк куагы, җимеш агачы үссә, шуларның яфракларын, бөреләрен җыеп, менә шушындай витаминлы чәй ясаганнар. Кура җиләге, карлыган яфрагы, җир җиләге, груша бөресе менә, сырганак, алма бөресе, Biraz гына инде тирләтеп тә җибәрсен өчен, файдасы да күбрәк булсын өчен, тәм өчен дә инде менә шушылай әз генә аңа болда салып җибәргәннәр. Һәм менә шулай каплап куябыз.